Хужабикелерге де фарш ясауның жеңіл ысулы. Пилменні қабығынан әршейсің, фарш әзір. Сәлем достар, ТМТV телеканалында тәмлі күрәш тапшыру һәмінде бүгінгі қонақларыбыз белән таныштырыға рөхсәт итегез. Таныштыру дип әйтү саларны да бик яхшы беләсез. Алар һәр даим ТМТV телеканалында күренеп торалар. Җырлары, клиплары, үзләре, популяр җырчыларыбыз, уңган хуҗабикәләр бәхетле әни статусында икесе дә минем уң ягымда Эльвира Хаматова, сул ягымда Шәшкә. Сәлам кызлар. Сәлем Булат, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Сәннәрмесез, саулармысыз, ниләр белән килдегез дип гел сорыйм инде менә инде шул сорамый чагына берәр тапкыр бүләкне алып булыр микән? Ой, ерсізленіп біткенсің Булат мұнда топшыруға. Бірінші тапшыруына. Келелер, гіл бүлек білен келелер емес? Гел. Пакет жиылғаш насы Якубовичтан үйрәнә бит шулай, Өлі чудестады хисті бітіргенсің бұлай өзің. Булат, мене нәрсе олып келем екен мен деп ұзақ ойлап тұрдым да, мене шушындай. Сізде менемді қорап тұр, бұл алқа түгіл, бұл шыршы шушындай. Сізде менде яңайыл түсі кірмегендері, yoqtәлі. Мене шушы шыршыны бәлекейгіне шушы қаңғырауы біле іліп қойсағыз, бәлкім білдері болса, яңайыл түсі біраз кіріп кетір. Әйбәт, бик оригинал. Рәхмәт. Шарша, біз сені. Соғаны біттік бүтінде. Булат, Сюпа кіріп кеттік анда. менә монда минем бүләгем. Бу диск, ничек дип әйтәләр әле, элекке замандагы товарларны. Бу дискка бик күп юк. Эксклюзив клип. Эксклюзив диск. Бу диск инде сатуда юк. Раритет. Әйе. Сезне әйтә белмим инде. Керек түгел. Сезнең студияга, сезнең музейга бүләк булсын әле. Була. Әйе. Рәхмәт. Шәшкә, Гафуит дигән диск. Гафу итәм мин сине шундый шыршап килмәгәнеңә. Һич югы белән уенчык. Шулай артам, рәхмәт, яме. Бүләкләр кабул ителде, тәмле көрәшебезне башлыйбыз. Кызлар, тапшыруның шартын беләсез, аңлатып торасы юк, бирелгән ризыклардан нәрсә әзерләсез. Бүген күрдегезме, инде зур балык кисәге әзерләп куйдык сезгә. Зур кәбестә, зур балык. Соңгы вакытта алайса порция бик әз булады, безнең коллектив туймыйча каладыр. Шуңа күрә бүген зур балык алдык. Бүген шактый кешенең тамагын туйдырасы бар. Кижуш балыгы. Бүген әле безгә кунаклар да килә. Менә икән. Бер рота солдатлар. Әйе. Эльвира. Бәрәңгесе туры Бар, бәрәңгесе янәшәсендә бар. балыкны турап, бәрәңгесен шакмаклап турап, горшочкларга тутырган икән әллә дип уйлап торам мин. Каралы балыкны шүлмәкләргә тутырганнары юк иде, юк. Каралы. Әйбәт. Миңа бу идея шей. Гәрә. Иң мөһиме сиңа шарат. Салат. Салат булган нәрсәләрне турап, бәлкем Мисәдер әмәлле. май белән әйе. Шундый гына, гади генә булыр. Гадилектә бит инде ул. Дахилык Уйладым да. Горшочек булгач, мин икенче төрлерәк инде ясармын, духовкага тыгармын дип уйладым Балыкны. Әйе. Менә шуга тызыбыз беренче без ата башлай гына. Ну, бераз гына әйе. Шу? Хәзер миңа духовканы кушып куярга кирәк. Кушабыз ана. Түгел, авыр түгел. Һәм салат. Салат безнең шул яшелчәләрне турап шулай ук. Инде гади белән шулай ук яратам. Хәзер бит инде безнең кыш көне, витаминнар, шундый витаминный салат булачак. Бәрәңгене балык янына шулай куячаксың. Бәрәңгене пешереп, балык янына гарнир кебек Гарнир булачак. Ярар, кызлар, мин көтәм. Бик тәмле рецептлар булып чыгар бүген дип, мин генә түгел, безнең бер кешебез дә киләчәк, аннан соң рецептларын калып карап, үзенең бәясен әйтеп, кайсыгыздыр җиңә, кайсыгыздыр икенче урынга калачак. Ләкин өченче урын юк, шунысы сөендерә. Өченче урында һәр вакыт мин. Я кызлар, уңышлар сезгә. Сезгә бу рецептларны пешерергә, кыздырырга, әле бәлкем ярдәмгә килер дип уйлыйм. Ышанам, безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге шәп заманча савыт-сабаны сез интернет кибет ашада алырга мөмкин. Сез һәм һәр Кукмара табасын, кәштрүлен, савыт-сабасын алганда дип әйтик, карагыз аның төбендә шундый фирменный Кукмара дип язылган логотипы булырга тиеш. Монсы тәһин. Бар тик сыйфатлы шәп табаларны алыгыз. Тапшырыбызның генераль спонсорына зур рәхмәт.
үшін. Ya kızlar işini başlap jiberdiniz. Көріп тұрам екіңізді. Сулағай неше келесіз неше? Шunu хәтта ұнатам едемей oldu orada. Yok, Болат, мен сулағай түгіл, мен оңағай, керек уақытта сулағай. Оба, онсы неше күнде. Әсен? Мен Сен кел сулағай. Тумыштан сулағайынды мен. Бүтіней бір сол білем мен мектепте оқығанда bu жаққа отырайын негедір партияның көршіде отырған Лилия есімлейінді бір қыздың. Гіл қолына шылай тәйдім де. Шында алмашып қына бұл медремесін біраз. Міне болғандыр енді білмеймін, ол вақытта Башқа бар екен, оқытыштар қоя қораған. Білмеймін. Шыл қыздың гіл бір белгіге түбән бұлайды. Отметкасы, мәселен, 5-лі бұласы болса, 4-лі бұлай үшін түменен гіл. Сен кіл түрті әдерен. Шыратады ең. Дәптәлі. Өзінен өзі шылай келіп шығай дейді. Лилия, шулай бұлған реңі. Міне қасырлар шешілі. Мақсус іштеген бұлған. Әсен сул бәшесі оңғай бола тұрып. Болат, мен белекей уақытта сул қол білән яза тұрған болған мұхаменде абый біздің бек қырыс еді. Шу фырсаттан файдаланып. Қырыс абай. Қырыс абай. Ойрат абы біздің қайран шоқтығына усалрағы, қырысрағы. Мен сул ағай білән юазып, рәсім ясап отырғанны көргеш. Кейтіріп берген. Мұй бұлай оң қолға иеленірге керек деп, мені оң қол білән юазырға, рәсім ясарға еретті де, мені шуннан шул. Шундан кеттіңді. Шуннан мені яратқан ішлерімні, шығырларымны мен сол білән ішлейм, әбілайынды керек деселер. Ойрат абай көрінсе, ұфықта шындық ұңқылға күшірі. Нұғайталар, екі полушарияда ішлейіп, шылай екі қолда білән дәшкесі. Сол ағайлар қомы мен алар ижат кішісі дейлер, бітінісі. Сіз екегізде ижатта бейтінде ярар, ижат дегеннен нендерет яңалықлар бар ижатығызда. Біз енді білеміз тұрмышығыздағы яңалықны олда болса, яғни қыз үсіп келе, тұрмыш кәшін ерік білән. Әм көпілер енді бейленген болса да, бізде тағымар бейленіп алабыз. Біз аны көрдік енді газеттерде де, қазір интернет-диклерінде де. Қызымыздың исімі бек өзіншәліклі. Весна. Весна Ерековна. Весна Ерековна. Мен башта шайыру деп елағаным, шында. Көп кіші шылар деп елады. Дағында әті өлі, шайыру қызығы шыңына мүгіз шығарыр шымайтан бұлай Весна деп әйткенде. Қалай деп түгел. Çünkü мен бик ұзақ ізләдім исімін, башта татар исімін құшармыз деп ойлаған едік. Ізләдік, бүтін интернетін ақтарып тұрдық. Шылай күтмегенде шынды исімге топ болдық. Әлбәтті татар исімі түгел. Әмі дәләкен шектір көңілге ұшады. Çünkü міне айтмышлы, весна пришла. Весна проснулась, мәселен. Бик матур бит міне. Шынды женственный. Шой, ертелерін түшін татарша весна проснулась деп етсен. Женственностьны тағы да арттырыр үшін деген кебек. Нәфис, шынды йымшақ осын үшін. Бек йымшақ түгіл бұғай. Характері қазірден сезіліп тұра. Кімге ұқшап екен? Білмейм енді. Қойсығыз қырықсырақ. Меңадыр енді. Ерек қаршы келмеді мүсін? Yok, ulanın ideyisi birinci. Şulay mı yani? Весна, үскәш қарарсың бұл язманы, әмінде кем қошты мен абысымы деген сұрауға жауапны бұл тапшырудан көрірсің. Әйе. Шулай бет? Шулай. Әйбәтіне, әр ирте, әр күн, әр кей сіздің елгізде весна. Яз білән ешкесіз, шулай бет? Аллаға шүкір, әйе. Яз қойда қышты десәгіз, ол бізде қышты бет. Ол әр уақыт бізде. Әйе. Я, сенің ұлың, әлі мұнда үш айда әлі әлі сәсірап болмай, әлі мұнда сөресіндегі отырып тұра ма, yok ма, әлі бұрыла ма, yok ма деген шындықнар әлі отырып та тұрмайдыр. Сенің малайың, сұлтаның. Бұл тапшыруда әнді мен әнің тұрда бек көп сөйледім ең қошмаса. Әйді тағым бір сөйлейді сұлтан тұрған, көпі көрішмеш әптірді. 3 ештен артты бізге қайыр Аллаға шүкір. Сұлтан нелер іші нелер қылана? Сұлтан садикка ери, карате білән шүғыллене башладық, математика дәріслеріне ери башладық, білмейм. 3 ештен математика дәрісі? Кружоклар бар біздің әйе. Садика бізді Аллаға шүкір бек яқшы садикка еребіз, балалар бақшасына еребіз, тәрбиешілер бізде яқшы. Балалар бақшасына еріп өтелі тәрбиешілерден де тұра шыңа құтқарушылардан да етені гіне тәрбиелі бітіре олмай бүгінгі тұрмышта. Бұтен сәлетлері, міне шиғыр сөйлерге беділер бізге яңа елға, мәш келіп үйренеріз әлі қаманда үйренер. Онды ижади сәлетлері жоқ. 5 айлық бергендер етугі мүсің жаңа ол шиғырыны? Яңа елға әлеміне әлігіне беділер бізге. Мәселе ел шиғыры. Сен ятнабай берген сындыр енді қазір. Жырларға яратабыз, ойнарға яратабыз. Қазір бейіп көрсетабыз, әсіз қарап тұрыз. Бұл бұйт қатлы олар. Мен есі ятлады бұл әлі.
Yarar әлі уақыт бар яңаға kadar. Ola birse үйреніп бітіріп бізге. İnşallah ilanı bitirir. Ya kızı. Oh! Keyin әлі шиш тартып мұнда филе ясаған арада. Кішкене тызлап тәлгерді. Біз бұны рукавқа салабыз мы, бұл балықны? Мұны біз Ашып қына бұл, үйге жейіп. фольга білен. Фольгаға тәріп? Фольгаға түрік. Біз бұрышысың мұны мұна? Қазір тұзлайым, анары Соус. бұрышлайым, анарысың лимон соғы білен үстіне сығып енді ол сіңе тұра. Шул арада біз енді суғанны қыздырашақпыз. Бәрәңгі пішірге қоям қазір міне. Сен мұны үстіне сырда уасың әлі соң? Әйе, сырда уам. Бик кәміл ризық бұларға кешір. Кешір жоқ. Кешір ол біраз не үсті бетілді тігі балылтам. Шуған бұл ұшырақта кешірсіз гіне бұлайды. Ярар. Әгер тілесең кешір біле ясайбыз. Жоқ, ансы. Ярар. Мұнда мені тілектір, мұнда сіздің тілек мұхимірек. Я ижатығыз гүрлеймі, қайынеймі. Сіз қабаттан Алина Сафиловна білен Аллаға шүкір. бірлештігіз. Аллаға шүкір Олинен. Тілек. Олине yol етіп тойды бұға енді. Нариман да өсіп жетті. Йөрибез, әйе, ол тілесен. Яңа программабызны әзірлейбіз. Біргелікте, мұнсында енді тоғында бір қиюрақ adımlar bilen edir, Qiyurak, qiyurak. Mine biz bitin... Tiren dekoltelar mı ol qiyurak? Qarak itekler. Tiren dekolte bilen... Silegende ençitir qiyurak basma, jırlar temisi qiyurak. Jırlar temisi bilen qiyurak, indan belki qoy bir tamaşaçılar tаңапты өлгіргенlerdir. Біздің келендешеке келен деген жеріміз бар. Анда енді урманда өстің мәлі. Міне шындырақ сөздер бар енді Ойдар Темірбаев күйі Ойдар мен Хажев сөздері. Бұл бет енді біздің өзінчәліклі авторларымыз. Шоңа көре міне шындырақ біраз ғана түртмелірек жыр. Міне шы түртмелі жырға енді біз клип түшірдік. Оны енді қой бір кішілер енді шілтерлерді бәлкім көріп тәлгергенлердір. Жинлерге ұшап қалған сіз беттеушілер де болды. Бек яратып. Бек яратып. Томашашының көңілін біраз ғана болса да өзімізге қоратыр үшін дейміз, енді біраз ғана иқтибар еттірір үшін гіне болса да, міне шошындай образларға кірдік біз. Міне шошық фотларын көрген егалардың, аннасан қазір енді клип. Оңалық шошы клип, тағын өзімнің клип үстінде ішлейм. Міне індер бір қызықлы бір задумка білен еріп тұрам, әліге жыр қойсы жырға бұлашаған әйтмейм. Ансы сер болып қалсын тілер қайрақты. Әйе, шошы әліге. Шулай. Ярар, оңлашылды. Шашка сізде. Аңлашылайынды, әлі ижатқа да уақыт бек аз қала кішкіне бала білен. Жоқ, аз қалмады, шынки дұрысын өткенде. Бала қараушы бар ма? Бар, ол менің ирім. Бүгін деп айтсам ярайын, ирім білен қолды. Әлбәтті енді. Алай әліге нянькаларға барып жеткен жоқ әлі. Алға табан ішіп болар. Ижат еттерге үлгірем, Аллаға шүкір. Жырлар яздырасың концерттарға. Бек сүйінем, шынки қой бір кішілер айтабет, міне бір нәрсеге вақыт қалмай деп әлі көптен туылып менің яңа жырым шықты. Мен өз-өзіме хужа деген жыр. Но орысша еткенде, аның не үшін орысша, çünkü анда шындай сөз тізімі бар. Прости, дорогой деп жырлайм мен аны. Бұл енді шоян жыр. Татаршасын сөздерім болса да айтып кетейін деді шекірек алың. Тексті. Ғафуид жаным, иде мен хужа. Yok, ide түгел. Bu ғыммен өзлерін бек иреклі хис ете тұрған қатын қызлар турында бұл жыр. Не үшін дегенде, çünkü бүгін күнде бет қатын қызлар бек қию деп айтасыз. Руль артында да жүрер, саясатта депутат та балар ғыммен руль артында жүргенде әлі. Бүтін өлкәдә дә бар біздің қатын қызларыбыз, шындай актив, міне шуларға Баса баштадығыз бүтін яқтан, бүтін фронтлардан. Олай демейін. Ну, керісінше, бұл жерда шындай үндеу бар, өз-өзіңе құжа болсаң да, қатын қыз болып қала білу, міне шуны көрсете тұрған жер. Әйтмә дегенде қошымтасын. Сен менің бірінші мәхәббәтім түгел, икенші, үшінші, бәлки жетіншідір. Үмітләніп йөрисің артымнан қалмыша. Прости, дорогой, мен өз-өзіме құжа. Күшлі. Күшлі, қайу деген. Бұл жарына ерек өзі тапты ма? Ешіткеш нәрсе дейді? Жоқ, мен мұны өзім яздым. Яңа yazғашқа тыңлаттың ма? Мен мұны қошымтасын елақшан yazған едім. Қамантығы вақыт жетмеді. Қазір енді яздыры бітірдім, Аллаға шүкір. Сөз авторда, күй авторда сен? Әйе. Міне. Міне шуға клип түшіріге жинам, нешек болар.
Клипмейкер да, режиссер да, Yok. Men оператор. andi ülkelerini bilmeyim. Anasına indi vakit da jetmey. Birer yaxşı gına rejissor bilen Мага индеше битип чирге керек. керек Мындай шул. тексті Мына болғай. кеңешлеширмен әле тагы. Достар, агар да сиздин идеяларыңыз болса, мына шешкенин яңа жырына клип идеялары. Жазып жиберегиз контакт яки Instagram. Бәлким например сиздин сценарийни бул аларда клип тачырат. Я кыздар, кай жерге стадияга жеттик, мен убакыт берем сизге. Бир аз гана Benim balık пока менә шулай сиңә тора инде тузлары бурычлары. маринатлана дип әйтәбез без Әйе. аны. Хәзер миңа кирәк менә бу әйберне кушарга. Плита инде бу әйбер плита дип атала. Син мында суган кыздырачаксың. Суган кыздырам. Булат, менің адағын таба қойырсың әлі мүмкін болса. Әлбәттә. Бuyurдым. Ох. Нәк шундый ук таба. Алайса кызлар кемнәшә араларса, ничә аңа мондый таба, миңа мондый таба дип. Шуны сүз булмасын өчен сезгә бер теле табалар бирәбез. Шартлары бер. Инде достар, әлегә мотор аш бүлмәсе белән безне Центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә. Журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан Центр мебели кибетенә зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Кызлар, ничек сезгә бу мотор эшләмәләр, әлбәттә күргәнегез юк иде. Әле минем күргән юк иде шуннан да. Әйбәтме? Бик матур, шундый күзгә ташлана. Күзгә ташлана. Сразу Аш аш ятта торган шундай орсикилектә алып бирәләр карагач. Шундай мотор эшләмәләрне безгә Индиго компаниясе килеп урнаштырды. Индиго компаниясына зур рәхмәтләребезне белгертәбез. Алар кухня өчен сыйфатлы оригиналь фартуклар һәм элмә татулар әле ясыйлар. Индиго компаниясе зур рәхмәт. Безнең кызлар чын мәгънәсендә кыздыра башлыйлар. Кызлар кыздыра торсын, ә без сезнең белән тәмле көрәштә реклама карыйк. ТМТV каналында тәмле көрәш дәвам итә. Бездә кунакта бүген Шәшкә һәм дә Эльвира Хаматова. Кызлар кыздыралар дип инде әйткәнем рекламага кадәр кызаслар инде кызды кебек. Һәм инде Шәшкәнең балыгы инде әзер дисәк тә була. Әгәр дә пешеп чыкса бераз гына. Үзгенә духовкада торса. Без суганны кыздырдык, өстенә балык маринатланган, анары помидор, майонез һәм сыр иттек. Ябабыз моны? Юк, туктам, майлык әле. Җир малисың. Эй, менә Әйдә, майда да үзең тирә тор. Яме Эльвира бу вакытта балыкны маринатланган балык үземе ул? Әйе, соевый соус белән бераз гына тотып тордык. Маринатладым. Бераз гына туз да салдым әле. Мин тузлы яратам үзем. Тузы җитеп бетмәсә, миңа калса ризыкның бит тәме күренми, беленми. Шулай булгач, Тузны бит аны салырга да була. тузны салырга була, алып булмый инде минем, яни һәр вакытта дагы шуңа күрә әз генә сал дип өйрәттеләр безне. Тик шулай да мин үзем тузлы яратам. Әни өйрәткән туңмама соускән сен. Бу нәрсәгә? Антын өстеннән салабыз. Өстенә тәмле булсын өчен. Һәм буларның барысына біз атабыз. Духовка. Духовка. Айда. Шәшке. Кара, сиңа һәр вакыт исемен әйткәч, безнең кеше шул җырын җырлыйдым, димме? әйе. Шәшкәләрнең. Анары мәҗлесләрдә шундый стадия була, шул җырны җырлый башлаган. Әйе. Һәм Охырдарак. Җырлаталармы? җырлыйлар да аннары миңа борылып карыйлар бөтенесе. Син ничисең икән дипме? Әйе. Шул җырны җырлаганда. Син шулай тирәгә булдың, әйме? Юк. Әйе, менә бик япышмасын өчен. Так, монсы Булдымы бу? булды. Шундай бик матур конструкция килеп чыкты бездә. Композиция дөресрәге. Затабыз бисмилләһ әйтеп. Инде бу Алла бирсә бик тәмле булып пешәчәк диеп ышанып калабыз. Ага. Игорь, синең балыкларың, чүмекләрең хәзерме? Син салат райдагыз без бүген нәкъ менә бүген 17 декабрь көнне кич пирамида күңел ачу үзәгендә булачак татар җыры фестивале турында сөйләшик әле. Сез бит икегез дә инде татар җыры фестиваленә номинантлар булып җиңү яулаган кешеләр. Син беренче алтын барсыңны 2007 елда. алган идең, яшьли, сөйгән. Әйе, ярым. Җыры өчен. Раби Шурагулов, Резван Хакимов. Мин Ел хәтерлим ачышы әле. номинациясы иде ул. Нинди? Ел ачышы номинациясында. Һәм ул алтын барсың синең кайда хәзер? Балык пистәсендә, туган йортта. Яни һәр Кичтә дә көнне тора. Әйе. Карап үзең белгән дугаларны укыйт, тагын бер 5-не, тагын бер 10-не. Синең алар ничә? Бәлкем тели торгандыр, тик ул миңа әйтеп теләми икәү генә. Икәү. Икәү булгач өченчесе булыр әле дип өмет итәм. Валла берсе.
Сен узган елны татар җырчыларында Әйе, мин беренче барысына Казлар җырын башкарып алдым. әйе былтыр узган ел инде кайтуыңны кырказы юрар дигән җыр белән Менә җавап бир әле. Алтын барса кадәр булган иҗади тормыш һәм алтын барстан соң. Нәрсә үзгәрде? Коллегалар буларак, инде алтын барса алган бит ул хәзер син штат. Шулай дип. Ну, Мәсәләтләр белмим, үзгәрмәдеме? андай берни сезгәнем юк. Но алтын бар салганнан соң миңа җаваплылык артты дисәм яхшырак Үзеңә? булыр. Әйе. Чөнки алга таба барырга кирәк, тагын да Иртәләрен һәм бер сәгатькә иртәрәк тора башладым. Бит алтын бар салган җырчы. Миңа йоклап ятырга ярамый, миңа хәтта тагы да эшләргә кирәк. әйе. Шулайрак булды. Шулайрак әйе. Эльвира син? Мин Булат йокларга яратам инде бу турыда бөтен кеше белә. Мин алтын бар салып, ниндидер Иртәләрен иртәрәк торуны истәмәй һич кенә дә. нәрсә истелайса? Ул белә Алтын барыслы булуы. Җырчы кешегә. җырчы кешегә ниндидер дәрәҗә өсти торгандыр инде ул. Җаваплылык, үз өстендә эшләү әлбәттә. Башка киләсе елга да алып булмасын икән дип өметләр белән янып киеп йөрисең бит инде ул номинантлар исемлегендә булу шулай ук ниндидер бер дәрәҗә үзенә күрә. Әгәр инде синең җырыңа ниндидер яхшы бәя биреп алтын барс премиясе тапшыралар икән миңа калса инде ул яхшы күрсәткеч. Зур бәхет. Шулай. Бу фестиваль хакында үзегез ни фикерләрдә? Менә Син мин аны иң беренче тапкыр кайчан караган? Кайда караган? Мен тамашачы залында булдыңмы син бер тапкыр татар юк, җырчыларында? бердә булганым юк, буласы килә. Ну, Менә бүген тапшыру бетте, ашадык эчтек, киттек. әйе. Пирамидага? Бүген барабыз Алла бирсә. Бик яхшы булыр дип уйлыйм. Ну, менә үзем шунда катнашкач инде шул концертта. Шул хәтле иҗади обстановка, шул хәтле бөтен кеше үзенең эшен белеп эшли. Бик ошады миңа ул процесс. Сәгать механизмы кебек. Әйе. 1 минутта соңга калырга ярамый. 1 минутта менә шундый үз вакытында Узарга булырга ярамый. тиеш. Әйе. Яхшы. Эльвира? Армия. Армия. Булат. Солдат кебек. Буларны духовкага Азатлык озатыйга башта. нәрсә сөйләшеп бетербез. Так. Монда бу шүлмәкләрдә Эльвира балыклары. Димәк, бисмилла әйтеп, синең шүлмәкләреңне озатабыз. Әйе. Төпсен, Тизрәк пешсен. тизрәк пешсен, тәмле булып пешсен, иң мөһиме. Китте булар, китте. Көтәбез, вакытында куйган. Бер ярты сәгатьтән алабыз. Кызлар, я сез бит инде салатка киришәсездер хәзер. Әйе. Син краб таякчыклары белән салат ясамакчы буласыңмы? Әйе. Исеме? Булат әйдә ярдәм итәбез, бер рәсем табыйга алма. Соң инде ике килендәш. Монда бит бик җайлы барысы да. Тәмле тамаклар менә. Син бит менә аны бөтен җирдә рекламаларга тиеш. Шулай бит. Нәрсә дип? Ике килендәш караган, мәсәлән, шуңа күрә безнең салат исеме дә килендәшләр. Салаты булачак. Менә бит. А? Булат әйдә Язып куйгыз, яме килендәшләр. Так, синең салат. Ну, алай булса инде Весна. Булды. Весна булсын. Яз, әйдә яз салат. Юк, әйдә кушабыз, прости, дорогой дип теге тәмсез килеп чыкса да. Әй. Кайып итмәсеннәр өчен. Менә булса әйбәт. Прости, дорогой, салат ашыйсыңмы? Теге, прости, дорогой, а? Прости, дорогой, салат языр, ашыйсыңмы? Булды, прости, дорогой, синеке булды. Әйбәт. Мага тызламада, яме, бурычламада. Майда салма син аңа. Аңла. Сен апта прости, дорогой булсын өчен. Мин сезгә мәкаләләр әзерләп куйдым. Эшкә башлыйбыз синнән. Ой. Мәкаләнең беренче өлешен әйтәм, дәвам итү синнән. Ярар. Беләсеңме? Беләсеңме вариантын білмейсеңме әйтеп кара үзеңә. Ярар. Бик җиңел мәкаль, ашаганда колагың селкенсен, эшләгәндә. Йөрәгең җилкенсен. Ул мәкальне үзебезгә җибәргән, шуны әйтирсә әле тапшырды. 1-0. Икенчесе, баласы елак булса, Анасы тыйнак була. Якын килде. Тут тыйнак була түгел. Нәрсә? Анасы тагы ни була? Кулак. Кулак түгел. Анасы Ныклы була. кыю була. Ну, Баласы елак булса, елак анасы тыйнак ныклы була. рифма туры килә шуңа. Шуны ныклы була дигән. Ярар. Балам елакмы? Юк, Аллага шөкер. Шундый, Җылап та күрсәтмим менә бер. юк, акыллы күзләре белән карап тора миңа шундый. Бик весна. Кызлар бит. Yok kızlarım da Bu da şu yılap Uzayı uyatmıyor. gittinlerinde bu adam nerse buldun dersin ha deyip çıkan yok şuraya. Юк, уяна да
Тьфу, конечно, уяна да біздің уянғанын күтіп жатыр. Ол күтәрі давай. Сөт. Буламы юк? Башқа сұрауым жоқ бала бойынша. Ярар. Субханалла машалла көстемесін. Ярар. Вера. Сиңа да бар шындай мәкәлләр. Ашағанда дус күп була. Эшләгәндә. Ашағанда дус күп була, эшләгәндә. Аз була? Аз була. Юк була. Юк була. Синдә ничек бул яктан? Дуслар мәсьәләсенә. Син кемне атай аласың, саный аласың, бу минем чын дустым дип. Кызлардан әлбәттә. Бәлкем яратлар арасында да бардыр. Иҗатташ дуслар арасында да дусларым бар, тормышта дагы дусларым бар, иптәш кызларым бар. Гомумән, Менә чын дуслар әйтерлек берәр дустны атай аласың исемен. Бар. Эфирда. Яңа Шишмә районы Шахмай авылындагы Фирүз апа. Юк. Лейсенге кайнар сәламнар юлым. Чын дустым, аны атагым чын дустым. Ул гел ярдәм итеп тора. Бу ярдәм дә итә ала. Юк инде шагыйрә түгел була, гадәти күрше кызы. Күрше кызы. Мәйле фермермы дип. Ярдәм итә ул иттәр дә җибәрә безгә гел бәрәңгеләрендә. Сөтләрен, спитоннарында дип. Гомумән, дуслык, хатын-кызлар арасында дуслык юк дигән фикер яши бит инде ул. Мин моның белән һеч кенә дә килешмим. Бар дип әйтә алам инде. Шуактый гына 10-20 еллап дус булып йөргән кызлар бар аларда. Һәр вакытта ярдәмгә ашыгып, инде булса тормышны җиңеләйтү өчен үз өлешләрен кертергә тырышалар. Димәк, бу мәкаль синең турда түгел. Юк, бу мин турда түгел. Әйбәт. Бәрәңгенең суы кайнап чыкты. Тагын бер мәкаль. Синең дә икенче мәкалең балалар белән бәйле булыр. Балага бер конфет бирсәң, Мен Насрый. бу безнекенә кебек ачык әйбер. Әйе, монда. Моны белергә дә кирәк түгел. Сез уйласаңыз, сезнең балагына шундый бер конфет бирсәң, мен Насрый торганмы дип. Бөтенебезнең балалар. Тенесе шул. Весна үссен әле менә. Кызлар, сез бит әле иҗаттан, җырдан кала, бәйрәмнәр алып бару белән дә шөгыльләнәсез. Әйе. Дип беләм. Авыр түгелме хатын-кызга менә кыз кешегә бәйрәм алып бару? Әгәр дә ир-ат белән чагыштырсак менә. Нинди исемлекләре бар хатын-кызда һәм нинди исемлекләр ир-атта? Хатын-кыз оештырган бәйрәменә нәрсәгә генә кагылсак та, мин бер генә дә ир-атларны кимсетеп әйтүем түгел, булат җавапларак карый торгандыр диясем. Так булды. Син тагын нюансларын уйлап. Хәзер син яклап әйткән кызларны хатын-кыз Мен нигә уйлыйм, бәйрәмгә? бәйрәм оештыру унданы күңелне бирергә кирәк. Чөнки күңелне бирмәсәң булмый. Но уйлыйм, андай авыр эш түгел ул. Авылда сыер сау күпкә авыррак эш. Бәйрәм алып бару белән чагыштырып. Әйе. Ә булай син кеше белән аралашасың. Син һәрвакыт формада, матур, яңа ниндидер конкурслар уйлап чыгарасың, интерактивлар шулай уйлап чыгарасың, яңа очрашулар, танышулар һәрвакытта. Шуның өчен бик кызыклы эш дип. Ник кызыклы? Димәк, авыр түгел, авырлыгын сизмисез бердә. Юк. Шулай инде кимчелекле ягы яисә авыр ягын уйлап карасың. Була бит кайбер ирләрнең хатыннары утырар теге. Юк, булат анда түгел. Юк, андай карашларда түгел. Эш бар тик 6-7 сәгатьне бик үкчәле түфлиләрдә бастыру иң кыены. Әйе. Иң авыры шул. Әйе. Сән тахадай сабырлык бирсен сезгә. Рәхмәт. Безнең әле туфли ботинкаларның ботинкаларында моны хәтле үкчәсе була. Аннан да аяклар әле. Ара. Ара әле. Сез ничек чыгыйсыздар? Ансы инде бары тик сезгә генә билгеле. Яхшы, бәйрәмнәрдә хәзер нинди тенденция, нинди тренд китте дип әйтик менә. Була бит ул һәр елның анда бер 10 ел элек шундый бер модада иде. 5 ел элек шундый бер модада. Хәзер 1 ел элек шундый. Ул аңлаша бит мастер-класслар бар инде, аны бик күп төрле өйрәтә торганда, чараларда. Мастер-класска сиңа кисәк кенә инде без булат. Килегез? Әйе, син инде Әйе, сөйләшү. бик күп еллар бит инде хәзер. Ярар, минем турда түгелсез. Юк, ансы шулай. Ошатып кына Әмма түгел. ләкин һәрбер алып барышын үзенең төсе булырга тиештер дип уйлыйм. Син үзеңә бит ничектер каратырга тиеш. Халыкны шулай. Сезнең изюмин кенде ул алып барды һәм җырлауда да, шулай. Әйе. Беренчедән мин ирем белән бергә дә алып барабыз без татарча, русча. Ул да алып барамы? Әйе, ул рус телендә алып бара. Мин татар телендә инде. Универсальный бар. Әйе. Ул вакытта бәби Вакытта бәби берәрсендә инде. берәрсендә. Тукай кебек. Кая? Берәрсендә. Бер әбидә. Аптырыз әле бүгенгә генә. Безнең бәйрәмгә барып китәсе бар иде. Әйе. Әниләр булсыныз? Булша, Аллага шөкер.
Әниләр, подружкалар барсында да вакыт җитәйин. Балакарга әниләр булышамысың? Өлешләре керәме? Әниләр дә анда өлеше керә. Бөтен кызларның да бөтен кешегә җитә. Бөтенсіне де. Бөтеге мәзәк білесің бір әби турында. Булат. Бір әби ұжмаққа башын тыққанда былай тұрып. Мұнда балалар yok mu деп сірі дейін бірінші. Бирек баласы емей тұрған әбе болған. Ә? Оныклары Оныклары бик көп болған әбилер. Сізде ол яқтан нешек? Бізде оныклар бегелләни көп демес едім. Шуңа бик қадірлі алған. Иә. Біздің ұлы абыйның 3 баласы, икенчісінекі 2, менің 1. Балаларыңыз бір ештәрек ме оралашып? Yok. Балалар сенеке кішкенесі ме? Оларныкі бір тегізірек әйі. Оларныкі бір тегізірек, менікі ең бәлекейі. Олар урамға шықсалардан үстіреп шығалар, біргелешіп қорларда ойналар мені қазір. Ең қадірлісі сенекейді? Ең қадірлісі менікі. Тіпшіклерге шылай иқтибары көп енді ол. Сен бит өзің де тіпшік бала болып өскенсің. Әйе, екі абай арасында қадірлі түпшік. Қазір алар білен мөнәсәбәтләр Yoqшы, туғаннар біле қарақ, аралашып тұрады деш. Очрашып тұрасыз бәйрәмнәрдә. Әйе. Аларның аш-суга осталыклары ничек менә абыйларының? Аңлашылай инде синең. Бәлекейі Илнар абый бик яқшы пішірі, хатын өйдә булмағанда да, мәсәлән, үзе анда әллә нәрсәләр майтарып, әллә нәрсәләр ясап қойырға мөмкин. Сюрприз ясап. Шын кулинар кебек. Әйе, улысы аның бераз гына техника шу ягына күбрәк тартын. Аның өчен хатыны нәрсә пешерсә дә бик тәмле. Шуны. Сез шәшкән сеңлең белән аралашасызмы? Кайда ул сеңлең хәзерге вакытта? Сеңлем түбән камада шулай ук бала үстерә дигән. Бала үстерә дигән. Балаларыгыз бер тирә, бер чама. Юк, аны 2 яшь инде баласына. Вот аннан хәзер киңәшләр сорыйм инде. Инде аннан соң таптым инде бала. Ул миңа инде һәрвакыт Апа булай эшлә, Апа булай мин аны өйрәтергә тиеш. Шундый ул мине өйрәтә инде. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сеңлем. Анарысын ашарга пешерергә дөресен әйткәндә мин яратмыйм инде. Ну, теге кайф булганда инде пешерәм. Аблай хәзер бит кире баш итәргән җирләрдә күп инде. Күпчелек менә шулай Гибадуллиннар бит гаиләсе бит. Әйе. Күпчелек Гибадуллиннар гаиләсендә көндезге аш, кичке аш ул якындагы кафе-рестораннарда уза. Барысы да яхшы, барысы да әйбәт. Бик пешерәсе килгәндә генә ирек пешерә ди. Юк, без Иреккә дә форсаттан пешерәбез. файдаланып сәлам әйтсәң дә була инде. Иреккә дә кадерле тормыш иптәшемә бик зур сәлам, бик зур рәхмәт. Безнең кызыбыз белән менә безне карап утыралар инде хәзер. Мин кайтуга ашарга пешереп куйган бул, яме? Ишеттеңме? Юк, мин ашап кайтам. Ярар. Бүген пешермәсәң дә була, ял ит. Әйтергә кирәк, тапшырыбыз бик күңелле, бик җитез бара. Һәм монда әлбәттә кызларның өлеше бер яктан зур булса, икенче яктан тапшырыбызның спонсоры Кукмара Металл Савыт-Саба заводы Ашык акционерлар җәмгыятенең дә өлеше зур, чөнки кыздырдык аларның табалары белән. Хәзер менә аларның кәстрүлләре менә бәрәңгеләре бездә пешә. Шулай бит. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган Савыт-Саба Германия технологиясе буенча бездә Россиядә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге шәп заманча Савыт-Сабаны сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Һәм игътибар итегез, һәр Кукмара табасында кәштүренең төбендә аның уелып язылган Кукмара логотипы булырга тиеш. Бар тик сыйфатлы Савыт-Сабалар гына алыгыз. Әлеге мотор аш бүлмәсе белән безне Центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә. Журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан Центр мебели кибетенә без зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Һәм әлеге мотор эшләнмәләр аларны безгә инде Индиго компаниясе куйды. Индиго компаниясе кухня өчен сыйфатлы оригиналь фартуклар һәм элмә такталар да ясый. Индиго компаниясына без шиксез рәхмәтләребезне белдерәбез. Кызлар, сезнең эш монда тәмам бит инде, шулай бит. Синең салатың әзер. Юк әле Булат. Нәрсә эшләп калды бу Ел салат? салып бутыйсы калды, менә ахырын көтәм кирешкалар. Майонез салабыз анда. Я калса майонез яисә сметана. Әшмәтә. Менә уйлыйм әле, гадәттә инде бу. Уза уйлама, вакыт юк. Сыйкмай салсак, җиңелрәк була инде бу. Монда салатка сыйкмай салар, беренче ишетәм, ну яхшы. Монда баш өсте, монда синең импровизация. Бу инде безнең прости, дорогой салаты. Тозны күбрәк сал, яме. Я битне салма, я күбрәк сал. Кирәкдән артык. Прости, дорогой булсын өчен. Әзер балыкларыгыз инде пешкән дип күреп торам, тәмле исләре чыга башлады. Шуңа күрә барысына да мотор дип хәзер сервировка ясыйбыз да кызларны башка бүлмәгә затабыз да монда чакырабыз безнең белгечебезне. Тәмле көрәштә реклама.
Тапшырыбызда дегустация сарвага келіп жетті. Һәм нәқ менә ризыкларның пешкәнен белеп кенә көтеп торган диярсең Марокко рестораннары шелтәре шеф-повары Илнур Гимаев. Сәлам, Ул инде әзер әлеге ризыкларны кабап карарга. Сәлам, Илнур, әйдә. Исәнмесез. Әйдә башлык закка сүзмичә. Әйдә. Бүген менә шундый зур кижуч балыклары бүлеп бирдек кызларга. Менә мондый кисәкләр дип әйтәм. Гадәттәгечә салаттан башлыйбыз инде. Әйдә. Мин балыкларга сибаш. Бу салат инде миңа Ну, салатны ашап карыйк инде. Бу салат. Син ярата торган салат. Гади генә хыяр, помидор һәм татлы борыч, барысы да урында, барысы тәртип, ишле. Инде син Салаты булган. алган Бик тәмле. Тузы бурыч урында. Ну, әйттем бит. Кызларына. Син шундый эмоциональный җегет. Капкатам бит. Салат нормаль. Ярар. Урында. Булай әйтәбез инде алайса. Әйдә. Бәрәңге ашаган юк әле син, бәрәңге кемиси, балык ашагандан бәрәңге реакция көтә. Ha балыгында кисеп Бәрәңге алабыз. аш. Ha балыгында кисеп алабыз. Бу менә авыл җегетем каян белеп була, менә безне. Иң беренче иткә түгел, бәрәңгегә ябышса инде. Ha балыгын кабып карыйбыз булат. Юк, иткә ябышса инде балык булганда Ha балыгы йомыш. бәрәңгегә һичшиксез. Әйдәле. Кируш балыгы дидең. Кириш балык. Бигрәк тәмле булган. Эмоцияларын күрә башлады. Аяха, шундырысы. Шын дөресен әйткәндә балык уңган бүген. Сусыл, тәмле, пешеп чыккан, тузы бурыч урында. Теш тел тиерек түгел, син әйтмешли. Монда перфекто. Перфекто, брависсимо. Брависсимо. Çok güzel. Әйбәт. Әйдә, тияктагы кадашын кабып карыйк, аннары инде билгеләрен әйтербез. Бу якта бераз гына шундыйрак салат. Кириешка белән. Кириешка белән әйе. Мин алдан сиңа әйтеп куям. Майонез, май белән бу тамак шиде. Мин күндердем майонез һәм эшмәтәм белән булган. Ярар, әйбәт булган. Ансы мине фикер. Тик файдалы, файдасыз дип Әйе. әйтмәсәм. Я, башта тәмлеген карыйм. Порция шунда бит инде аның. Ярар, инде менә шулай итеп әзерлек кенә итеп. Ярар. Порциясы шул. Димәкче идем. Әйдәле. Әйдә, ашап карыйк. Бер салатны кабып карар өчен эш прибор диләрме әле? Әйе. Битерде. Илнур, синең персональный тегендә арттан нидән җыйсар бар? Үзем җуам, булат. Җуучы юк. Кит инде. Аллах сау җуучы бар. Эй, мин сиңа булсам тегендә яшьләрне. Алай торып калырга ярамый. Утлы тавада Һәрбер кешенең хезмәтен хөрмәтләргә кирәк. Анчыксың дидапчы. Ярар, әйе. Салаты тәмле булган. Кирешкасы да үзенең урында бер төрле бер хруст биреп тора дип әйтим мен инде. Тәмле тәм. Тәмле тәм. Тел төшлерек түгел. Әйе. Безнең әле шүлмәттә моңарчы тавык ите, күркә ите белән. Әлбәттә инде сыер ите белән шүлмәк пешергән бар. Анда балык белән. Бәрәңгенә бу балык белән. Әйе. Балык белән миңа калса беренче тапкыр гына. Бәлкем 4 ел, 3 ел эчендә булгандыр инде. Әйтәм. Хәтерләмисең. Хәтерләмим болай. Ачык кына хәтерләмим. Капкайнар әле пешә күрмә. Бик тәмле. Мин монда проба ясап өлгерә алмадым. Өлгермәдеңме? Юк. Шундыр әйтәм. Шулпасы бармы, кара? Шул басы менә калмаган. Шуны әйтмәкче. Шулпа салган, су салган иде. Ул инде Менә шул әзрәк заварак тоткан. Чыксын өчен дип заварак. Барысы да бик тәмле булган. Ну, бер генә замечание, мондый инде ризык шулпалырак булырга тиеш. Әйе, Шулпасы күбрәк шулпа. кайнап беткән. Шул гына уртага барып билгеләрне әйтәбез инде. Әйдәле билгесендә әйтегәле. Бүген катнашучылар тырышканнар. Салатлары бер уровеньда дип әйтерим. Дип әйтергә була инде, монсы май белән инде, гадәти салат, тегесе инде үзенчәлекле кызыклы салат булып чыккан. Шуңа күрә бу яктагы катнашучының салатына әзрәк билгене өстәнрәк бирәбез. Югарырак куябыз. Югарыракка куябыз. Бер төрле теге бу бит инде гадәти җәйге салат дип әйтергә була. Прости, дорогой салат исеме. Әйе. Монда инде кызыклы шул теге кирешкалар салып җибәргәч, теге үзенчәлекле бер тәм, үзенчәлекле бер Килендәшләр салаты. әйе төсмер биреп тора иде. Шуңа күрә бу яктагы катнашучының салатын әзрәк югарыракка күтәреп. Так. Бу яктагы катнашучының икенче ризыгына алганда бәрәңгесе идеал, балыгы да идеал дип әйтергә була. Сусыл, кибе битмәгән, вакытында алганнар. Бу яктагы катнашучының инде Шулпасы гына. шулпасы бераз гына кимегән. Күбрәк саласы калган, әйме? Шүт кенә күбрәк саласы калган и аннары инде вакытында алырга Алырга кирәк. кирәк. Әйе, заграк торган дип әйтимме, или шулпасы бәлки әзрәк булгандыр инде.
Абылай кулайым алганда мен бүгінгі күн катнашчыларга тигизлик берилейин. Ошо деп аңладым да инде. Бу жакта биздин жырчы Эльвира Хаматова болса, бу жакта жырчы Шешкейди. Молодцы кыздар. Молодцы кыздар. Тырышкандар, Кутлуйбуз сизди азыр. Тәмне. Үзләрен дә чакырабыз. Безнең бүген эксперт, белгеч ролендә, дегустатор ролендә Марокко рестораннар шелтәре шеф-повары Илнур Гимаев. Илнур, рәхмәт килгән өчен, яме? Сау булып торылбат. Сау бул. Алдагы очрашларга кадәр. Кызлар, без сезне көтәбез. Сау буласыз. Я кызлар, нәрсә дип әйтим? Кайсыгыздан башлыйм? Башларга кирәк белгеч килде. Ризыкларны куып карады, үзенең фикерен әйтте. Салатларга килгәндә, салатлар икесе дә үзенчәлек. Үзенчәлек дип әйтик, синең салатың гадәти салат инде ул. Ләкин ул сымынды салатны бик ярата. Улан яраткан салаты. Гадилектә дип бөтен дахилек әйтәм бит. Куып карады, тузы да, бурычы да, бөтен нәрсәсе дә урында. Идеальный булган дип синең салатны куып карады. Синең салатың инде кызыграк. Менә бизәлеш буенча да һәм ничектер үзенчәлеклерәк салат булган ди. Шуңа барса урында җитеш. Шуңа күрә җитер фантазия ягыннан да иҗади яктан да бу якынрак килгән дип салат бераз гына югарырак чыкты синең салатыңнан. Киттек икенче ризыкларга. Икенче ризыкны куып карады. Сусыл, тәмле, бәрәңгесе дә урында менә һәм балыгы да бик ошатты. Балыгы бик тәмле. Вакытында алганнар духовкадан. Менә инде тел теш тидерелеп түгел ди. Әлбәттә, тел теш тидерелеп инде ашарлык. Аңладың ни димәгънәдә икәнен. Синең икенче ризыгыңа килгәндә бар да әйбәт, бар да тәмле, ләкин бераз гына корырак булган ди. Чөнки суын шулпасын жәлләбрәк салган диде. Бераз шулпасы күбрәк булса, әйбәт кенә буласы дип. Абылай пешкән, барысы пешкән. Шуңа монда инде икенче ризык өстенрәк чыкты да, сезнең ризыклар тигезләште. Бүген ничия? Икегез дә җиңүче кызлар. Шуңа күрә икегезне дә котлыйм. Бүген икегезгә дә иң матур сүзләр генә, иң тәмле сүзләр генә. Молодцы. Русча әйтәләр инде так держать дип. Алга таба шулай кыланыгыз, яме? Шулай пешергәләгез. Чакырыз. Килгәләгез инде. Тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы Ашык акционер җәмгыятеннән әлеге истәлекле һәм сезгә минем уйлавымча бик кирәкле бүләкләр тапшырылачак. Рәхмәт. Сиңа Шешкә беренче чиратта инде иреңне, балаңны, балаларны, туганнарны сыйла. Шундый ук матур теләкләр сиңа да, Эльвира. Ой, рәхмәт. Якыннарыңны, гаиләңне шулай ук тәмле рецептлар ясап, пешереп, бу табаларны кулланып сыйла, яме? Рәхмәт. Я 30 секунд сезнеке, тамашачылар сезнеке. Теләкләрегез булса, рәхим итегез. Хөрмәтле тамашачылар, үткән тапшыруда мин җиңелгән идем. Бу тапшыруда инде ничә булды. Киләсе тапшыруда мин җиңәчәкмен. Алла бирсә, карап барыгыз. Кара әле сине да. Барыгызга да исәнлек, саулык, яхшы кәеф һәм безнең җырлар белән бергә булыгыз. Ишеттегезме? Чакыругыз өчен бик зур рәхмәт. Мин монда беренче тапкырга түгел, тагын сезнең белән очрашлар насыйп булсын. Тәмле ашып, тәмле яшик дигән тормыш девизим бар минем. Әлеге девизны барыбызга да кагылсын иде. Тыныч тормышларда бергәләшеп, мул табыннар артында ТМТV каналын карап, бергәләшеп күңел итеп яшәргә язсын. Иң мөһиме шул. Инде без кабаттан сезгә рәхмәтләрне әйтәбез. Килгәнегез өчен, кызыклы рецептлар күрсәткәнегез өчен, шундый яхшы көрәш күрсәткәнегез өчен кызлар рәхмәт. Иҗади уңышлар сезгә, гаилә бәхете, гаилә иминлеге теләп калабыз. Һәм сез дә, кадерле тамашачылар, тәмле көрәшне һәр даим TMTV каналыннан күзәтеп барыгыз. Сау булыгыз!